9 класста информатика белән шөгыльләнә башладым. Миңа ул бик ошаган иде. Аннары 10 һәм 11 класста Россия күләмендә призер булдым инде, диплом алдым. Нинди программалары, нинди юнәлеш буенча? Информатика олимпиадалары ул чистое программирование. Анда мәсьәләләр белән математикада кебек нәрсәдер бирелгән һәм бер нәрсәне шишергә, бер нәрсәне, мәсьәләне шишергә кирәк һәм җавапны әйтергә кирәк. 11 класста күп олимпиадада катнашканнан соң мине Петербургка чакырдылар, һәм мин анда укырга киттем. Анда хәзер ул Национальный исследовательский университет информационной технологии механики оптики дип атала. Анда бик көчле кафедра һәм анда 50 талант алганнар инде бөтен Россиядән, һәм анда программированиегә һәм математиканы бик әйбәт дип укыталар. Анда мәктәптә 2 ел гына олимпиадаларда катнаштым, шуңа күрә тагын олимпиадаларда катнашырга бик килә иде, һәм анда студенческий олимпиадалар бар. Студенческий чемпионат мира по программированию дип атала инде рус телендә. Аны ассоциация ACM, Association for Computing Machinery, ассоциация вычислительной техники дигән бер компания оештыра. Һәм ул бик престижлы, анда 30 мең команда бөтен дөньядан җыела. Һәм безнең регионда да ничәдер мең команда. Безнең регион ул Россия һәм СНГ. Ул 3 этаптан тора: чирек финалда, ярым финал һәм финал. Ул да бер олимпиада, бик мәктәп олимпиадаларга ошаган информатикадан, әмма монда 3 кеше бер командада, һәм аларга бер компьютер бирелгән, шундый ук мәсьәләләр, һәм алар 5 сәгать ярышалар. Кем күбрәк мәсьәләләр шишә һәм кем тизрәк мәсьәләләр шишә, шул җиңә. 2013 елда хәзердә без чирек һәм ярым финалда җиңдек. Безнең команда икенче булды, әмма минемчә дә көчлерәк булган без. Һәм менә 3 июльдә бу ел Петербургта финал үтте, һәм без монда да җиңдек. Бик кирәкле инде татар теле өйрәнүче бер сайт өйрәнер өчен. Менә мин күргәнем English First дигән бер компания белән бер ана теле дигән ясыйлар. Ясадылар аны. Миңа ул бик нәзәк ошады инде. Анда да бер нәрсәләр истәргә була инде. Нәрсә истәргә була? Словарьлар да, татар Википедиясын расширять надо. Анда Син алып баручы егетләр белән Рашат Якупов белән таныш түгелме? Таныш. Мин әзрәк язам инде анда. Болай да тәрҗемә итәргә инде рус сервислары. Мәсәлән, ВКонтакте һәм Яндекс аларның татар версиялары бар. Әмма бөтенесе түгел. Еще аны әйбәтрәк тәрҗемә итәргә иде. Тәрҗемә итсәләр әйбәтрәк була. Программистлар с нестандартным мышлением, алар бик ценится, һәм алар Татарстанда бәяләре бармы? Менә Татарстанда син востребован. Мин Татарстанга кирәкме син? Мин моны белмим әле. Болай да бик зур компаниялар монда юк инде. Шундый Яндекс кебек, Mail.ru кебек. Син нинди телдә информация күбрәк аласың? Рус һәм инглиз. Скорее, не так много информации на татарском, чем, который можно еще прочитать, нельзя прочитать в других языках. Син ничә ел укыйсы калды Петербургта? 2 ел калды. Мин хәзер магистратурага кирдем, 2 ел магистратурага алдым. Аннары план нинди? Аннары соң Казанга кайтырган, Питердә калырган.
Яки шитлигә китергәнме? Хәзер әле белмим. Между этим и этим. Файдаланасың. Sayılmam. Kazanga da kaydıra tileyim de ama iş tabağımı yok mu bilmiyorum.